Авылларда төзекләндерелә, шәһәрләрдә яшелләнәчәк. Быел Казанны гөлләргә күмәчәкләр хәзерге вакытта башкаланың барлык теплицаларында чәчәк үсентеләрен урамга чыгарга әзерлиләр. Монда аларның 20дән артык түре утыртылган, җәй уртасында гына күзәтелә торган гүзәллеккә исә Илдар Сафиуллин хозурланып кайтты. Хәзерге вакытта без чын мәгънәсендә гөлләр илендә мондагы искиткеч матурлыкны, саф һаваны яхшырак тою өчен хәтта битлекне дә бераз гына менә шулай аска төшәсе килә. Казанның гөлләр теплицасында чәчәкләрнең 20дән артык төре бар. Көннәр матур торган очракта алар инде май аенда безнең башкалабыз урамнарын бизәячәк. Бүгенге мәшәкатьле борчулы көннәрне бик тиздән менә шундый аллы-гөлле матур көннәр алыштырачак. Матурлык дөньяны коткара дип юкка гына әйтмиләр бит. Петунияда бигония, сальвия, агератум, тагитис и шул чәчәкләрне үстерәбез. Гөлләр үсә торган теплица җитәкчесенең исеме дә җисеменә туры килеп тора. Роза ханым ул. Мондагы гөлләр турында тәфсилләп сөйли. 44 ел гомерен чәчәк үстерүгә багышлаган. Бу эштә белем, тәҗрибә генә түгел, күңел җылысы да булырга тиеш. Гөлләр үтә дә сизгер. Чәчәкне ярата белергә кирәк, карый белергә кирәк, вакытында суын сибәргә кирәк, чүбен утарга. Теплицада 20 хезмәткәр эшли, гөлләрнең үзенчәлеген бик яхшы беләләр. Суны да вакытында сибәргә чүп үләннәрендә утап тору шарт. Бинадагы температураны, яктылыкны, дымлылыкны һәр чак үлчәп торасы. Гомумән мондый матурлык зур игътибар таләп итә. Чәчәкләрнең 1 еллыгы да, күп еллыгы да бар. Все растения, которые... Чәчәк орлыгын җиргә утыртканчы җентекләп тикшерәбез. Төрле анализлар алалар. Гөлләрнең барлык түрендә шәһәр мөхитенә яраклашкан. Алар җилгә дә, яңгырга да чыдам. Эстегә дә бирешмиләр. Теплицада 20-25 градус җылы, монда эш ел буе бара. Бер якта үзентеләр әле җирдән чыгып кына килә. Икенче бинада гөлләр шау чәчәкте. Көннәр тулысынча җылтып җитмичә, аларны урамга чыгармыйлар. Чөнки әлегә һава торышы үзгәрүчән. Майда исә эш шәһәр урамнарына күчәчәк. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр.